الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bütün alemlerini yoktan var kılıp, terbiyelep, nimetlendirip duruşu Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'ya çın konularımızdan etken hamd senelerimiz, maktavlarımız bulsaydı. Siyekli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e köngüllerimizden çıkan salavatlarımız hem selamlarımız erişip dursaydı. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem aziz kardeşlerim, Allah Teala şu ayda tutkan orazalarını, okugan teravih namazlarımızı, birgen sadakalarımızı, fidye, fitra sadakalarımızı, hem kılgan barça izgi amellerimizni kabullardan kılıp, özünün va'da kılgan ecir hem sevaplarına eriştirseydi her barçalarımızda da. Bugün indi cemaat Ramazan ayının derslerini tamamlayız. Biz sizin bilen ötken derslerde Allah Teala'nın kıyamet gününde garış külegesine kiretirgan 7 türlü türkem turunda sözünü başlagan ediginde biz indi anın ikisini uzdık. Birincisi anın gadillik turunda buldu. Gadil imam, gadil jitekçi hem umumen kişilerin gadilligi hakkında eğer de demek adam balası gadil bulsa ol kişi Allah Teala'nın rahmetinin külegesine kirecek, başkalar susavdan intikken vakitlarda Allah Teala'nın külegesine kirecek. Bu bizim barımızga da kirek. Şunun için indi cemaat gadil bulurga, tırışırga tiyişlibiz her bir işimizde. Kişinin statusuna, baylığına, fakirliğine qarab tugul, bütün meselede gadil bulurga, tırışırga tiyişlibiz. Çünkü bu bizning qutuluğumuz, bu bizning baxtimiz. İkinci kişi, o yaş kişi dedik. Şabbun neşe'e fi ibadetillah. Allah Teala'ga yaştanuk, balik bulgunçıga hatli anlarısın şuşlayındı. Yaşligin gıybadette ütkergen kişi şuşlayuk Allah Teala'nın külegesine kirecek. Niçin cemaat yaş kişi? Çünkü yaş vakitte kişinin kanı kaynap turgan bula, energiyası köp, bütün haramlarını kızıktıra. Çünkü haramlar ol kızıktıra turgan eber Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Cennetke baratırgan yol ağırlıklar bile kaplangan, cehennemge baratırgan yol rahatlıklar bilen kaplangan dedi. Şunun için cennet yoluna baru için tırışlık gerek, cehennem yoluna kirer için bir de tırışlık gerek mi? Big jingil andan baru yolu. Şunun için yaşlarga bigrek de tıyılırga ağır. Qartayga içinde cemaat bütün energiyin, bütün küçün bitkeş, dertin, darmanın indi kalmagaç, ol vakitte kişi tilese de, tilemese de gıybadetke tutunurga mümkün, yaxşı tugul dip tutunurga mümkün, hem indi şulay yok günahlarını işley almasga mümkün, özünüz anlaysız. Lakin bu indi cemaat tövbe tugul. Elbette ol da tövbe etatirgandır, lakin indi cemaat yaş kişinin gıybadeti Allah Teala karşısında tağı da derecelerek, tağı da artığırak. Çünkü ol özün nefesin tıyıp, özün terbiyeli yaş vakittan ok. Beşinci kişi, zinadan başlartıcı kişi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti, "Raculun da'athu imra'atun zata cemalin ve mansibin ve kâle inni yakhafullah." Eğer de bir iratını, bir hatın kız çakırsa zinaga, açıktan açık, matur ettirip giyinip, bizenip, yasanıp, uruç etkende sabılasından etip, ol hazırgısı vakitte bik zor, urundatıra bu cemaat bik korkunç, eyber Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem min ümmetim içindi üzümden sın, irler içindi en korkunç, eyber malda hem başkalarda tügül, en korkunçı di hatın kızlar fitnesi degen. Hatın kızlar en korkunç sanala, yani karşına kelip çıkıp korkuta tügül, kirsinçe seni jelib ite, hem kızıktıra, hem kişi özünden özü zinaga kirip giterge mümkün, fahişlikке kirip giterge mümkün. Şunun için bu bik korkunç.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun turunda kisetti. Ahir zaman aldığından hatın kızlarının nişik yürügenlerin yarım yalıngaç sizalarını bilesiz indi. Kiyingen hem şişingen bulurlar. İrlerini azdırırlar. Cennetke kirmesler, cehennemli bulurlar. Cennetin isinde islemeslerdi. Bu yaş kişi mine şuşu derdi, energiyası taşıp turgan vakitta ir kişi, bu indi üçüncü kişi ir kişiге açıktan açık bir hatın kız takdim etken vakitta şuşu zinanı ol cemaat bugün kişikinde muyundan bütün jirde ol tulup yata bu günah, bu ılı günah mine şuşu vakitta bu kişi de ol hatınga baş tartıp o ayta inni ahafullah min Allah'dan korkam dip aytadi. Mene bu cemaat imanının şunday zor büyük derecesi Allah Teala ol bendeni özünün rahmetinin özünün külegesine ala, özünün rahmetine ala. Bu bendeni yarata. Çünkü bu kişi şu şunday zor günahtan, küçük zor günahtan kişini harap etetirgan, ahlakını yokka çıgaratırgan, gailesini de yokka çıgaratırgan. Бәхетсезлек алып килә торган, фәкыйрлек алып килә торган, хурлык алып килә торган шушындый кытчык зур гынахтан сакланганы өчен, ләкин бик кызыктыргыч гынахтан сакланганы өчен Аллаһ Тәгалә аны кыямәт көнендәге иссилектән коткарып үзенең күләгәсенә ала икән. Бу җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның шуша хадисендә килә. Һәм шулай ук мисал итеп китерергә була Юсуф алейхиссаламны. Юсуф алейхиссалам бик озын кыйсса инде Patşanın sarayında turgan vakitta patşanın hatını anı kızıktırıp üzüneki itmekçi bula. Bu turunda Kur'an'da Yusuf suresinde söylene. O ışıklarını bikli, terezelerini bikli hem ana kile başlı anı kızıktırıga tili şu vakitta Yusuf aleyhisselam ite Ma'azallah innehu Rabbi ahsene mesvay ol benim Rabbimdi benim turur urun birdi minadı yani Кай бер галимнәр әйтә, монда Аллаһ Тәгаләнең үзе турында сүз бара, һәм шулай ук Рабби дип әйтә, тәрбиячем дип инде, шушы патшаның үзен күз алдында тотып. Ягъни мине кадерләп, хөрмәтләп монда тота, ничек мин бу эшне эшлим? Ягъни мәгазаллаһ, Аллаһдан куркам дип әйтеп баш тарта. Һәм шуннан соң бит инде аның кыйссасы озын җәмәгать, шуннан соң аны төрмәгә ябалар. Хәтта гаибе булмаса да, аны гаибе булмаса да шушындай фитне таралмасын дип әйтеп, хәтта гаибе булмаганын белсәләр дә аны төрмәгә ябалар. Хәтта Юсуф алейхиссалам әйтә: "Эй Раббым, миңа ди төрмә хәерлерәк ди, шушы эшне эшләүгә караганда ди. Шушы чибәр, зифа буйлы матур хатынның сүзенә каршы килеп, баш тарта Аллаһдан куркам дип, һәм төрмәгә дә эләгә шуның өчен җәмәгать." Bu нәрсә? Bu Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Bu яшьләргә бик зур гыйбрәт. Монардан сакланса, адәм баласы дөньяда да һәм ахирәттә дә шушы мәңгелек газаптан котылачак, хурлыктан котылачак. Шушы сынауны узарга кирәк җәмәгать. Бу кеше Аллаһ Тәгаләнең күләгәсенә керәчәк. Бу өченче кеше булды инде. Дүртенчесе бер-бирләрен Аллаһ Тәгалә өчен яраткан, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен яраткан iki kişi. Bunda hatın kızda, şolay iraatlarda bir-birlerin Allah rizalığı için yaratı turunda söz var. Malı için tügül, derecesi için tügül, başka nerse için tügül. Koy vakitte cemaat mene üzeme de şunday kardeşler şaltıratalar. Koy vakitte bitinde kimnindir sıravı bula, nersesidir bula, yemişi bula. Bu bir vakitne bir kardeş şaltıratkaç belki o özü de kararga mümkün. Сөйләштек тә инде хәл әхвалларын сорашып, ничек синең йомышларың бар идеме дип сорагач, юк, бернинди йомышым да юк. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен шалтыратып, хәлләрегезне белергә уйладым диде. Менә бу җәмәгать Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату була. Моның турында хадис тә бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, хадис сахих Муслимдә килә, Абу Хурайрадан bir kişi ikinci avulga bara kardeşinin halini bilirge. Yoluna Allah Subhanahu ve Teala bir ferişteni cibere, edem kişi suretine kirtip. Koya barasın dip sırayı, bu kişi ite
көрші ауылдағы әлі Иракта була, жаяу бара бит инде, кардәшемнең хәлен белергә барам ди. Фәрештә сорый, ул аның фәрештә икәнлеген белми инде, ул кеше сурәтендә синең әллә анардан аласың бармы ди, бирәсең бармы ди, йомыш белә барасыңмы? Берәр инде. Я аласың бар, я бирәсең була инде. Юк, мин бер нинди алачагым да юк, бирәчәгем дә юк ди, бер нинди йомышым да юк анарга ди, ләкин мин аны ди Аллаһ ризалыгы өчен бик тә якын итәм ди, яратам мин аны ди. Шуның өчен ди аның янына барам ди, хәлен белергә ди. Нәрсә өчен? Чөнки ул гыйбадәттә, намазда, уразада, зикрдә, тәсбихтә, Аллаһ юлында, харамнардан саклана. Шуның өчен ярата ул аны. Аллаһ Тәгалә мәхәббәт сала мөмин мөселманнарның араларына. Шушы вакытта шулай дип әйткәч, теге фәрештә әйтә: "Мин ди сине шатландырам ди, Аллаһ Тәгалә ди сине ди ярата ди, шушы кардәшеңне син яраткан кебек ди." Аллаһ Тәгалә ярата торган, бер-берләрен ярата торган, дөнья өчен түгел. Дөнья өчен элемтәгә керми ул. Дөнья өчен аның куен кесәсендә блокнотында аның телефон номерлары дөнья өчен язылмаган. Бизнес өчен язылмаган аның номерлары, исемнәре. Дөнья бу миңа кирәк булыр, бусы бу кешенең кирәге чыгар дип әйтеп түгел. Аллаһ ризалыгы өчен генә ярата торган кешеләр турында сүз бара җәмәгать. Менә шушы кешеләрне Аллаһ Тәгалә мәхшәр мәйданында чакырачак. Кайда минем ризалыгым өчен ярату, бер-берләрен яраткан кешеләр. Дөнья өчен түгел. Мин кушканнарны эшләп, үтәп яшәгән кешеләрне яраткан мөселманнарны, шуның өчен бер-берләрен яратканнарны Аллаһ Тәгалә чакыра. Кайда минем ризалыгым өчен очрашучылар, кайда минем ризалыгым өчен сөйләшеп утыручылар, минем ризалыгым өчен бер-берләрен якын күргән кешеләр кайда дип сорыйда, һәм Аллаһ Тәгалә аларны үзенең гариш күләгәсенә кертәчәк. Ягъни үзенең күләгәсенә кертәчәк. Бер нинди күләгәдә булмый ул көнне җәмәгать. Шуның өчен иң зур әйбер ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату бер-берләребезне. Инде шулай ук Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен күр алмау дигән әйбер дә бар. Аллаһ ризалыгы өчен яратмыйча да яшәргә кирәк. Кайбер кешеләрне әгәр дә ул ачыктан-ачык Аллаһка каршы килә икән, үзеңнең яратмавыңны сиздерергә кирәк. Нәрсә өчен? Аллаһ ризалыгы өчен. Хәтта ул синең бик якын булай нәсел буенча якын булса да инде бу эше өчен яратмавыңны белгертергә кирәк, күрсәтергә кирәк. Мин инде җәмәгать бүгенге шушы дәрестә ахыргы дәрес булганга күрә бөтенесен дә сөйләп бетергә булдым. Әлбәттә минем сезгә инде әйткәнем бар. Бу теманың һәрберсе, һәрбер төркемне 1 сәгать сөйләргә була. Хәтта анардан да күбрәк. Безнең инде Рамазан ае бүген тәмамлана, шуның өчен бөтенесен дә сезгә әйтеп бетергә булдым, кыскача гына булса да, ләкин инде җәмәгать исебездә калдырырга кирәк, һәм шушы төркемнәрнең берәрсенә булса да эләгергә тырышырга кирәк инде. Чөнки хәзергесе вакытта җәмәгать менә шушы якын итү мәсьәләсе буенча инде кешеләр дөнья өчен генә якын күргән булып йөриләр бер-берләрен. Менә Габдулла Тукайның шигыре бар. Ул ничә 4 кенә юллык инде. Акчаң булса, бар да доста, бар да яр, акчаң бетсә, бар да яныңнан таяр дигән дип язган. Аллаһның рәхмәтендә булсын. Бу инде бик ачык матур иттереп, ачып салган кырт иттереп. Аллаһ ризалыгы өчен яратырга кирәк бер-берләребезне. 5-нчесе, садака биргәндә уң кулы биргәнне сол кулы белмәгән кеше ди, Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Уң кулы биргән, ягъни яшереп бирергә тиеш. Уң кулың белән бир, сол кулың белмәсен. Ягъни сол кул белү, белмәү анда мөһим түгел, ләкин бу нәрсәне аңлата. Яшереп бир. Яшереп бир садаканы. Иң хәерле садака ул яшереп биргән садака. Әлбәттә күрсәтеп тә бирергә ярый. Башкаларга үрнәк булсын өчен дә, ләкин мактану өчен түгел. Башкалар да сиңа кызыгып бирсеннәр өчен шулай күрсәтергә ярый, ләкин җәмәгать мактанырга дигән уй булырга тиешле түгел күңелебездә. Менә сахабалар фәкыйрьләрне, мохтаҗларны карап торган булганнар, мәчеткә кергәндә аларның башмаклары бит инде ишек алдында кала, аларның башмак ичләренә салып китә торган булганнар акчаларны. Ул вакытта тимер акчалар булган бит инде. Алтын акчалар, ягъни металл, алтын акчалар, көмеш акчалар булган. Ул чыга аяк киемен кигән вакытта
Чыгалар да аягына сизелә һәм ул акчаны ала. Беркем дә белми җәмәгать. Кайбер кеше дога кылдылар микән, юк микән, белделәр микән, мине белмәделәр микән дип кайгырып йөри. Бу ихластан түгел җәмәгать. Садакаңа бир дә яшер. Халык әйтә, изгелек ит тә суга сал, халык белмәсә балык белер ди. Ягъни барыбер Аллаһ Тәгалә барыбер аны белгертәчәк, Аллаһ Тәгалә белсен. Иң мөһиме Аллаһ Тәгалә белсен. Менә җәмәгать бер кыссада сөйләп китмәкче булам. Бер кешенең садака мәсьәләсе буенча инде. Әнисе комада ята, аңсыз, һәм ул бер вакытны әнисе янына барган вакытта айрым ята бит инде, реанимациядә бит инде ул. Әнисе янына барган вакытта машинасының бензины бетеп, заправкага туктый. Һәм карый бер песи баласы бик зәгыйф кенә, эчәсе килгән бик каты. Һәм карый янында тагын аның туганнары булгандыр инде, тагын беренче песи баласы күрә. Бик каты эчәселәре килгән инде. Һәм кибеткә кирип, беренче анда Реал ирегендә Сауд Арабстанында булган хәл. Сума сөтме алып чыгып, савыт алып, шушыларга эчерә. Бик каты эчәселәре килгән була. Шу хәтле каты эчәләр инде. Җәмәгать, бу бик зур изгелек. Бер нинди шундый кичкенә садакаларны, кичкенә дип әйтергә ярамый. Пәйгамбәрбез әйткән, кичкенә генә изгелекне дә кичкенәгә санамады, чөнки ул Аллаһ Тәгалә каршында зур. Бу шулай иттереп, песи балаларын эчерә дә, машинасына утырып, бензин салып китә, әнисенең янына керә, әнисе юк, әллә үлгәнме дип уйлый, күчергәннәр, куркып китә инде. Врачтан сорый, врач әйтә, синең әниң ди, аягына басты ди, аңына килде ди, аны без ди гадәти палатага күчердек ди. Әнисе янына керә җәмәгать. Шул хәтле бу кысса, шул хәтле үзәккә үтә торган кысса. Әнисе утырган, "Ассаламу алейкум" дип, әле башына акылын җыя алмый, ничек терелергә мөмкин, шулай аңына килергә мөмкин. Улым ди, "Ва алейкум ассалам, эй улым, сиңа Аллаһның рәхмәте яусын, синнән Аллаһ риза булсын" ди. Нәрсә булды әни дигәч, синең ди, шушы песиләргә ди, су эчергән сайын ди, Аллаһ Тәгалә минем хәлемне яхшыртты ди, миңа сәламәтлек бирде ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә ди. Малай әйтә, ул әйтә, "Эй әнием ди, ничек сиңа, син бит ди, син бит аңыңда түгел идең, ничек күрдең? Мин ди, синең белән әйтерсең лә ди, синең яныңда идем ди. Син ди, песиләргә ди, су эчерткән вакытта ди, мин синең яныңда идем ди." Ягъни Аллаһ Тәгалә белмим, рухын, шушылай әнисенең рухын җибәргән минде малае янына. Аллаһ Тәгалә үзе белүче, ләкин әнисе әле малае бер сүз дә әйтмәгән хәлдә, вакытта малайына шушылай дип әйтә, "Эй улым ди, Аллаһның рәхмәте булсын ди. Синең биргән садакаң аркасында ди, минем хәлемне яхшыртты Аллаһ Тәгалә ди." Машаллаһ, субханаллаһ. Җәмәгать, бер генә изгелекне дә, бер генә яхшылыкны да кичкенәгә санап калдырырга ярамый. Бу Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән сынавы, һәм инде әлбәттә Аллаһ Тәгалә моның өчен әҗерне, савапларны һәм безгә ярдәмне иксез-чиксез иттереп бирәчәк, үзебез исәпләмәгән урыннарда. Менә бу җәмәгать шушындый кысса. Ягъни бу песиләрдән бит инде, "Ягез әле миңа дуга кылыгыз" дип сорап булмый җәмәгать. Кирәкми дуга кылыгыз дип бәйләнергә кешегә. Ул бит укый белми, ул дуга кыла белми ди. Аллаһ ризалыгы өчен бирәсең җәмәгать. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, "Иннама нутгимукум ливаҗһиллаһи ла нуриду минкум җазаa'ан ва ла шукура." Без сезне Аллаһ ризалыгы өчен ашатабыз, сезнең рәхмәт әйтүегезне дә, сезнең безгә яхшылыгыбызга күрә изгелек кылуыгызны да теләмибез дип әйтәләр ди җәмәгать. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Инсан сүрәсендә. Бу 5нче булды җәмәгать. 6нчы, ялаучы кеше, ялгыз гына вакытта, бөтенесе йоклыйлар. Хатының йоклый, балаң йоклый, авыл йоклый мәсәлән. Намазлыгың җәйгән, намаз укыйсың да һәм кулың күтәреп Аллаһ Тәгаләдән куркып елыйсың. Аллаһ Тәгаләдән гөнаһларың өчен гафу сорап елыйсың. "Эй Раббым, мине гафу ит" дисең.
Җәмәгать кеше дөньяда вакытта шатланып та елый, кайгырып та елый дөнья өчен. Шушындый авыр хәлләргә, кайгы, хәсрәтләр дә була бит инде кешенең башында. Төрле сәбәпләр була. Ләкин җәмәгать иң хәерле ул күз яше. Намазда вакытта бәлки кайгырып кеше дөнья өчен кайгырып еларга мөмкин, ләкин алай ярамый. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, мине гафу ит дип елавым, күзеннән яшь агызган бәндә ялгыз гына вакытта, беркем дә күрмәгән вакытта дуа кылып елаган бәндә, ике күзеннән дә яшь аккан бәндәне ди, Аллаһ Тәгалә үзенең күләгәсенә ала ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Рajulun da'allaha khaliyan wa fadat aynahu, ике күзеннән дә ди, милдер яшьләр ага торган кешенең ди. Менә җәмәгать үзебезне шушындый халәттә күргәнебез бармы, юкмы? Әгәр дә булмаса, мондый халәткә җәмәгать ирешер өчен инде без тырышырга тиешлебез, гыйлем алырга, һәм инде гөнаһларыбызны уйларга, үзебезнең каберебезне уйларга, барачак урыннарыбызны уйларга, һәм безгә яшәгән кешеләрне уйларга, кинәт кенә үлеп киткән яшьләрне уйларга кирәк. Барачак урыннарыбызны уйласаң, җәмәгать күңел тула. Һәм Аллаһ Тәгалә каршында басып җавап биргәнеңне уйлый башлыйсың. Һәм инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйсың: "Эй Раббым, мине гафу ит" дип. Һәм менә бу иң мөһиме. Монда рияланып, показуха ясап елап булмый җәмәгать үзең генә вакытта. Аллаһ Тәгалә һәм син. Ике арада беркем дә юк. Ягъни сора Аллаһ Тәгаләдән. Күзеңнән яшьләр агыз, күзеңнән яшьләр чыксын, чөнки Аллаһдан куркып елаган күзләр җәһәннәмне дә күрмәсләр дигән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бусы булды 6-нчысы. 7-нчесе, мөхтәрәм кардәшләр, мәчет Аллаһ йортында күңеле белән бәйле булган кеше. Мәчет, чөнки Аллаһ Тәгаләнең йорты ул мәчет. Иң хәерле урыннар Аллаһ Тәгаләнең йортлары. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Аллаһ Тәгалә өчен иң хәерле урыннар ул мәчетләр ди, иң сөекле урыннар. Иң начар урыннар нәрсә дип сорагач, ул әйтте: базарлар диде. Чөнки базарда җәмәгать анда безгә кирәкле әйберләр күп булса да, анда инде бигрәк тә хәзергесе вакытта тагын шул мәсьәлә гаурәт булсын, ялган булсын, алдау, алдап сатулар булсын, ягъни шайтан ыясы инде бер караган, бер уйлаган вакытта шайтан ыясы, базарлар. Шуның өчен кирәкмәгән вакытларда базарга кирәгә кирәкми. Бик кирәкле булган вакытта гына базарларга кирәгә кирәк. Үзегез күргәнегез бар. Базарга кирсәң чыгып булмый, чөнки ул син шайтан кытырта, моннан алды, тегеннән алды, хәтта аннары кайткач, ник алдым икән дип тә уйларга мөмкинсең. Нәрсәгә кирәк булды икән бу миңа дип. Әмма мәчет ул җәмәгать, ул Аллаһ Тәгаләнең йорты. Мәчеттә кешенең күңеле эленеп торса ди, Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям: "Раҗулун мугаллакун калбуху бил масаҗид." Менә мәсәлән, әгәр дә бер кеше мәчеттән чыгып китте, мәсәлән, сотовый телефоны калды. Инде ерак киткән булса, ул бит инде хәзер гел шуны уйлый, хәзер минем мәчеттә телефон калган ди. Шул телефон сәбәпле кирәк бит инде аларга, һәм ул кире кайтачак ул мәчеткә. Ләкин җәмәгать кире кайта нәрсә өчен? Телефон өчен. Ләкин безнең мәчеттән чыгып киткән вакытта гел монда эленеп калырга тиешле, онытылып калырга тиешле гел калыбыбыз. Калыбыбыз калсын менә монда җәмәгать. Калыбыбыз гел мәчет турында уйларга кирәк. Кайбер кешеләр айлар буенча, атналар буенча да, бу хәзергесе вакытта түгел җәмәгать, карантин вакытында түгел. Айлар буенча да, еллар буенча да мәчеткә килмиләр хәтта. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең йортын яратуга керми. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең йортын яратабыз икән, хәтта шундый җитди сәбәпләр булып мәчеткә килә алмаган очракта да ниятебезгә карап Аллаһ Тәгалә әҗерне бирәчәк. Инде җәмәгать без мәчеттән чыгып киткән вакытта, мәчетне сагынып, Аллаһның йортыннан чыгып киткән вакытыбызда кирдән монда килергә дигән икенче намазга, икенче җомгага гына түгел, яңадан менә монда килергә, яңадан намазларда катнашырга дигән теләк белән шушындай яратып, артыңа борылып карый-карый,
шулай сагынган кешеләр бит инде аерылышкан вакытларда аерылыша да алмыйлар беренчедән. Аннан соң киткән вакытларында борылып карыйлар. Шуның шикелле Аллаһ йортыннан киткән вакытларыбызда да калебебез, безнең күңелебез мәчеттә эленеп калырга тиешле. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы 7 төркемнең һәр берсендә булуны насыйп итсә иде, һәр барчаларыбызга да, һәр берсендә булуны. Инде һич югы берсендә генә булса да, мәсәлән, яшь кеше була алмыйсың, син инде картайган, урта яшьләрдә мәсәлән, син инде була аласың, мәсәлән, дуга кылучы. Син садака биргән вакытта яшереп бирә аласың. Син дуга кылганда елый аласың, мәчеттә була аласың, җәмәгать. Гаделлек саклый алабыз. Шуларның җәмәгать барысында biz җәмәгать инде үтәргә тиешлебез. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә кыямәт көннәрендә үзенең күләгәсе астында булып котылуны, кыямәт көненең хурлыгыннан котылуны, җәһәннәм газабыннан котылуны һәм үзенең күләгәсеннән инде чыкканнан соң, күләгәсеннән соң Фирдәүс җәннәтләрендә бергә булуларны Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Субханак Аллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, настагфирука ва натубу илейк. Аллаһның рәхмәте булсын, шулай ай буе бергә булганыгыз өчен Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да Фирдәүс җәннәтләрендә очрашырга насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.